Assalamu alaikum, qadrli dostlar. Sizni yangadan җидегән сәламли. Безнең бу чыгарылышыбызны әзерләү дәврендә җыелган сюжетларны, әңгәмәләрне бер тапшыру эшенә сыйдырып булмады. Шуңа күрә җидегәннең бу чыгарылышы берничә үзектән торачак. Табигатьнең өч мохите — җир, күк, су — һәр кешенең тормышы аша уза. Без өч очрашуыбызда да шул гамәлләрдән чыгып, фикер йөртергә булдык. Бүген без татар халкын ни саклады дигән сорауга җавап эзләсәк, киләчәк тапшыруларыбызда серле кызлар белән танышырбыз. Мәчетләр моңын тыңларбыз. Заманаларның кырыс җилләре күпме милләтләрне җир шарыннан юкка чыгарган арада безнең милләтебез сакланып калды, юкка чыкмады. Милләтебезнең рухын ни саклады соң? 8-12 гасырларда бүгенге Татарстан җирләрендә, Идел, Кама буйларында мәгълүм булганча борынгы Болгар дәүләте яшәгән. Алмыш хан патшалык иткән чорда Болгарда ислам рәсми дәүләт дине булып кабул ителгән. Монгол басып алучылары да, Мәскәү тарафыннан җиңелеп, көчләп чукындыру чорлары да татарларны диннәреннән аера алмый. Ни дисәң дә, үлем түгел бу. Иман рухын үтереп булмады. Иң авыр елларда да фидакарь җанлы шәхесләребез булган. Безнең кичкенә чактан ук, яшь ягындан ук фарыз булганчы ук намазларыбызны калдырмадык. Фарыз булганчы ук уразаларыбызны тоттык. Сөйләшүләрендә мөселман яшьләребез татар теленең бөтен нечкәлекләрен аңлап бетермәсәләр дә, гарәп сүзләрен хайран гына кулланалар. Әбиләрнең кичәге Аллага шөкер, Алла бирсә, Аллага тапшырдым дип гади генә әйтүләре читтә генә торсын. Әбиләребез укыган дугаларының төшенчәләрен кайвакыт аңлап бетермәсәләр дә, күңелнең иң тирән түреннән чыккан ихлас ышаныч аларга яшәү көче биргән. Менә хәзер без Мөхәммәдия мәдрәсәсе бинасында утырабыз. Һәм сүзне мәдрәсәдә укучы кызлар белән алып барам. Бу мәдрәсәне тәмамлагач сез кем булып чыгачаксыз? Укытучылар, мугалимәләр. Дин укытучылары. Тагын Иң беренче безнең уебыз монда килгәндә, әлхәмдүлилләх, ул дин өйрәнү булды. Шулай ук без дәгъват кылучылар була алабыз, тәрҗемәчеләр була алабыз, гарәп теле укытучысы була алабыз. Менә минем хәзер сезгә тагын бер сүз әйтәсем бар. Менә яшь егетләр, яшь кызлар, шулай ук мусульман кардәшләр, килегез бу мәдрәсәгә. Без сезне шундый көтәбез. Әгәр сез бу мәдрәсәгә килсәгез, сезнең өчен монда яңа тормышыгыз ачылыр. Без сезне шулай итеп бик көтәбез. Сезгә, мәсәлән, кыен вакытларда сезгә булышырбыз, һәм укытучыларыбыз да сезгә булышыр. Һәм менә без бөтенебез сезне монда мәдрәсәгебезгә укырга чакырабыз. Иншалла без сезне көтәбез. Мөхәммәдия мәдрәсәсендә безнең хатын-кызлар бүлеге бар һәм көндезге бүлектә 80-гә якын кызларыбыз белем ала.